Габдулла Тукай шаян күрше бик шынап эшкә керешкән без ламиягә бар уе бер бик матур күлмәк тегү курчагыма. Күлмәгем кайчан бетәр дип курчагым яткан көтә. Көтми хәл юк, бәйрәм җитә. Әпәсе яшерен генә кәтүкне карыйдыр. Тукта, селкенмәсме, ди ул. Бер дә җаны түзмидер. Ул хәзер сикерер менә. Хәзер тотыр, хәзер басыр. Ул кәтүкне уйнатыр, үзенә шар ясар. Кайгысы юк синең, тик һаман уйнау гына. Бик шаян, ай хайнаян, уйнарга хәзер көн буе.